Инжелек көрәш дәвам итә, дуслар. Кызу июль, менә мин Яңа Чишмә җирендә басып торам. Хәтерләсәгез, без башка чыгарылышларда көрәш ярышларынан репортажлар гына тәкъдим итә идек. Бу юлы инде башка юнәлешкә кереп китәргә булдык һәм менә сәяхәткә чыктык. Минемчә, бу чыгарылыш башкаларыннан ихласлылыгы һәм эмоциональлеге белән аерылып торачак. Чөнки без танылган көрәшче, дөнья чемпионы булган көрәшченең туган йортына барабыз. Мин Энҗе Габдуллина һәм бу Инжелек көрәш рубрикасы. Хәерле сәгатьтә. Biz geldik. Şertuş avла. Булат Мусинның туган йорты менә бу. Мусин Булат Маратулы 1994 елның 29 июлендә Яңа Чишмә районында туган. Күп тапкырлар Яңа Чишмә районы батыра. Көрәш буенча спорт мастеры. Мусин Булат Яңа Чишмә спорт остасы. Яңа Чишмә Һәм Булат Мусин шулай ук танылган көрәшче, Россиянең спорт остасы, Россия чемпионы. Eskiden kadar ağırlığı üzerinde saf cümle yetiştirmem. Şampiyon işlerine alaylıdır. Булат Мусин. Шул. Эсти сейвер yok. Исәмсез. Ой, менә шуның әле. Безнең Рәмзия апа Булат Мусинның әнисе. Мусаның сеңлекәше. Чулпан. Лекеннәр. Безне монда сыйларга җыйналар әле. Вау. Вау. Барымызды пешерәсең әле. Чертушта бәрәңгеләр дә эре була икән. Карагыз. Хәзер куйып. Әнә инде. Алла. Яңа бәйрәңгеләр белән үзегезне сыйлыйм әле. Яңа чәчләр, яңа кишерләр. Рәмзия апа, сөйләп китегез әле. Булатның яраткан ризыклары нәрсәләр? Булат инде бик ярата, инде минем аңа пешерәм белән актер инде бала чактан. Минем вакытым булмаганда үзләре дә шул күбектән, йомырка күбегеннән ясыйлар иде. Тәмле иттереп яраталар инде, иң яраткан ризыгы. Шулай баллы тортлы да бик яраталар алар. Манты, тыкма чашларын бик яратып ашыйлар. Боткалар белән бик дус түгелләр иде дә, но яраттылар инде иттән кашта шулай пешереп иде. Иң яраткан ризыклары шулар инде. Менә Казаннан кайтканда шуларны пешереп күреп торасың. Шуларны пешереп көтеп торам. Пилмәннәр дә пешерәм инде мин аларга. Көтеп шулай манты да яраталар алар. Менә шуларны пешереп кетеп торам. Ул инде бик еш кайта алмый, чөнки әле менә бу сабан туйлар булды бит әле бик. Анда булды эшләре бик нык. Менә монда уникаль кадрлар бар. Булат Мусин монда юрган белән төрелгән. Менә монда кичкенә чагы. Әтисе Аларга спорт мәйданчыгы ясап бирде иде. Һәм алар анда инде бик теләп шөгыльләнәләр иде. Һәм 4нче класстан инде аның кендек режимы да бар иде. Ул инде йомры гына хәрефләр белән язылган, анда бер-ике хатасы да булган 4нче сыйныфта. Ничә тапкыр чүгәләр, шулай бит турникта тартылу, йөгерү, менә шуларны ул шкафның бер карына ябыштырып куя. Ул 4нче сыйныф баласын уйлагыз инде. Уйныйсы да килә шулай бит. Уйныйм ул анда тагын башка шөгыльләнәме, барыбер шушы хезмәтен менә шушы күнегүдән калдырмады. Шул яшькә кадәр менә 4нче сыйныфтан башлап. Bu senin instruktörün biri. Bana seni katıp bir batalayın. Bana batalaya atalım. Azıcık bir dur. Менә шу штанганы күтәреп чемпион булган. Турник, турник.
Ул бу башларында әйтәм, шунда гайданнар моннан алып. Анда нитен генә ясадым. Хәзер дә шушылар белән шөгыльләнәме кайткач? Да, кайтуга. Мына аның бит сапы бар, нигә калды? Супана калды мына бу. Аның скоростной менә бирде булган. Раритетлар бит бу, раритетлар. Да. Ну, керешкә алар икәү, аларның яшьләре күтәреп инде, яшенә булгач мин аларны әйтәм инде, өйдә дә керештергән үзана, гел, теге уйнап итеп шунда гел. Соревнованиялар булайды минем өйдә, кемничә тапкыр җуманясы кем председание шашлая, кемне киргән киреп китте инде. Аннары сабантуйларында абарайын да зрәтни күзәтешкәч, анда уже гел призовайларга керә инде. Анда яшьләр теге бер җурга керәлми, аны бәдәне зур иде, яше кичкенә иде. Абарайын набранда битән авылда чакмайларда алар, например, яшьләре зур, үзләре бис кичкенә например, платаналар бер пешеркәле уйды. Шуңа теге, ну, икенче җурда битәйннән. Булат күп җирдә ни белән икенче урында. Беренче урында мине бик авыр бирде. Аның турында язмаларын да, менә бүтән язмаларын да, бүтән нәрсәләрен язып итеп барам менә. Ой, иң беренче менә яшь кичкенә вакытында сабантуйларда беренче урын алган иде. Менә күрәсезме, кичкенә вакытта. 11-нче сыйныфны битергән елда, 2012 елда, ул иң беренче 11-нче сыйныфны битергәндә район сабантуйның батыры булды. Менә күз алдына китерегез инде, менә шушы 11-нче сыйныф баласының сабантуй батыры ул безгә. Шундый шатландык инде без. Ул баштан беренче көнне Шакмай авылында булды, батыр калды, икенче көнне район сабантуйда балалар арасында батыр калды, и шул никене зурлар арасында калды. Анары бу ике көндә эштәгә булды. Бик саклыйм улымның беренче сәлгесе, менә уларның ярышларда җиңгән Сергей мин Шакмай авылындагы да беренче Шакмай авылындагы Мурталар арасында үткән сабантуйда батыр булган иде. Менә шул Сергейне кадерләп саклыйбыз. Тәрсе төбендә Рәмзия апаның мотор гөлләре үсеп утыра. Менә тагын гөлләр. Кәбестәләр янында да чәчәк үсеп утыра. Карагыз әле. Менә ул ничек. Рәмзия апаның монда шыгаллары, аллары, гөл бакча. Мин чәчәкләр үстерергә бик яратам. Çiçeklerinin barысы да менә шундый күңелемә хуш килә. Иртә белән торуга шуларның матурлыкларын күреп, көне буена шулай сөенеп, алардан рухи көч алып йөрим үземә. Һәм һәр җирдә дә матурлык яратам инде. Булат блогерлыкта карадык. Аның язгычлары да бик күп. Аннары инде матбугат конференцияларында да кызлар аның яныннан китми дә. Сезнең белән ул менә мәхәббәт темасына, кызлар темасына сөйләшәме? Кызлар темасына Булат белән сөйләшеп алабыз инде. Шулай. Ләкин бик артык алай тирәнгә киткәнебез юк инде. Тормышны яратучы менә кызларны сата инде. Ул шундый актив кызларны ярата, җан кызларны сата. Һәм чиста кызларны дип сата инде. Сезгә ошатып эзли микән ничек? Асын белмим инде. Менә сыра кирәк аңсы. Үзенә сырага кирәк. Мәдәният йортына барып ятабыз әле. Безнең Чертуш шундый авыл, керәшмәгән егет юк, күп батырлар үстердек вә чемпионнар шулай ук. Чертушта туган егет керәшмичә каламы, бөтен дөньяга таралган безнең батырлардан. Игәнәчләр ярдәме белән шушы стендны төзедек. Менә монда Булатны күрәсез бит инде. Я күптән түгел генә мискәттем безнең авылда менә Сәхәбетдинов Мәгаз вә Баракша авылы, Атлас абыйның әле китабы чыкты, керәшче спортсмен дигән менә шушы безнең авылдашыбыз турында. Безнең авылда менә шушы Булат бит инде чыкты, Россиянең халыкара
класста көрәшчесе. Шулай безнең авылдан Гимадиевлар нәселе бар әле көрәшчеләр. Алар күбесе менә улар Русстанның милли көрәш буенча спорт остасы Гимадиев Хафиз, Рафаил абый. Алар менә нәселләре белән менә шушы Хафиз абый инде менә аның малайлары бөтенесе менә көрәшчеләр. Менә монда Алагай, менә монда Гимадиев Рәис алар нәселе инде менә шушы булат белән бергә төшкәннәр. Менә булатның җиридәге машинасы, тоткан мизгелләре. Ничә яшь аңа вакытта? 2017 ел. Ничә яшь була Марат? 25 яшь була. 23 булмый. 25 булмый. 22 яшь. 22 яшь була. Радик Савер bunu знаменитый фотосы. Нишне куяйын. Менә көрәшчеләр тарихы турында җыелып инде без көрәшчеләр рухи исемле бик матур кичә әзерләгән менә монда Илмир да кайткан иде безнең Төхфәтелен. Менә шунда бергә элеккеге көрәшчеләр килгәннәр иде менә монда безнең авылдан булган көрәшчеләр, яшь егетләр барсы белән дә бик матур кичә әзерләгән идек. Көрәштә күрсәтеләр әле? Көрәштеләр, матур иттереп көрәшеп күрсәттеләр сәхнәдә. Нинди ул булды ул сезнең өчен? Нинди ул хәзер сезнең өчен? Ул шул кадәр дә итәгатьле бала. Аның гомеренең йөзендә дә авыр сүз әйткәне дә юк. Миңа һәм әтисенә карата кайсы вакытта ниткәндә дә менә теге була бит инде. Әни генә дия. Әни дип менә шулай сузып кына әйтергә мөмкин. Булай ул гомерендә дә авыр сүз әйтмәй. Помощник булды инде униде. Йөртеләсендә. Бөтен эшләрне гел бергәшибез аның белән. Һәрбер мине әйткән эшне тәмам эшләп эшен җиренә эшләп куйдым. Әтисе исеңдәдер инде безнең безнең әтиләрдән калган тыңламый торган атыбыз бар иде. Аны бик дуамалады инде шулай бит. Менә бер дә онытмыйм инде Булат шушы атны һәр вакыт алып кайта иде. Аның кечкенә генә ак маян истиләге, менә кояш батышы. Һәм бу улым бара инде анда будаймы, арпамы салган. Инде аны шулай ат тыңлап, артыннан әкрен генә кайта иде, күп кечкенә генә малай иде. Әлбәттә, абыйсы белән бергә уйнап үстеләр инде, абыйсы да һәр вакыт булышып торды. Ул менә абый кешеләр бит әле. Нинди абый ул шулпанга? Абыйга, абый инде ул строгий. Абый да шул вакытта, һәм шул вакытта ул бик ярата да белә торган булышучан абый. Шундай нитә торган, җанын атып тора торган кеше инде. Телефон ажалса да ул жупаны контролирует. Давай ирен анда шоколадка чирге. А то шоколад апатнем, тексна апатнем. Спортка тартайын дегенче. Үзенчә тарта. Сиңа нинди абый ул? Яраткан абыем. Ул бик акыллы, яхшы абый. Шатланасыңмы абыең өчен? Да, бик шатланам. Привет, Булатым. Кайсакларга кайтасың ул? Ярарулым, сен сабыйры иңушлар бисең әйәме? Яра, бакалар. Абыйңа сәлам. Бака, абыйңа сәлам диясең. Әлбәттә, көрәш дөньясының бик авыр, аның пәрдәтләре дә авыр инде. Бары тик менә һәрбер көрәшче, аны әйтә инде, һәрбер көрәшче, әнисе, әтисе балаң өчен җан атып торасың. Сабан туйлар җитсә, йөрәкләр сыкыра башлый, ярышлар җитсә, әтисенең йөрәге авырта башлый инде, балаң өчен борчыласың. Сез көрәш ярышларына шулай да йөрисез әле. Кайбер әниләр минем юк, әмием әни курка дип әйтәләр. Чиктеге йөрәгегез түзәме? Барам дейінде менің білән де метаманда бет ватынар жоқ. Ауырап қайтасың сен. Анда на самом деле бар. Мына әлі пока Булат деген знаменитый болмағанда, келіп кеткен вакытында, аның ішінде случайлар болғанда. Ол ұтып барған жерден алып тұрды. Алған балған бермәділер, болды андай случайлар. Болмаған деген, ну анда енді уже все, депрессиві анда уже.
Мин инде барам, белгән дәваларымны укыйм балам өчен. Өйдә булсам да укыйм инде. Анда ярышка барсам да улым өчен шул кадәр җан атып торам инде. Җәлмичә кайсыбакта барам инде, барам җан атабыз, яратабыз без көрәшне. Менә бу ел әле без яшәүче авылына бардык, улыбыз анда көрәшмәсә дә безнең янда утырды, Булат Шәйхуллов исемле яшь егет. Булат ничектер менә шул егет тә безгә шундай якын булып китте, без аның өчен җан атып инде көрәш тәмамланганча котлап кайтып киттек. Батыр әтисе булуы ничек ул? Бар инде гөрүлек хисе, шатлану, бөтен семья өчен, милләт өчен, авыл өчен. Көпкән бер сестралар бит инде Булатның хәлен ничек, шулай бит әле Булатның әтисеме диләр инде. Шатланабыз. Без инде шатланып торабыз. Безнең белән бергә туганнарыбыз, дусларыбыз, авылыбыз шатлана. Без инде шушы хисләрне кичереп инде балабызга саулык, сәламәтлек теләп инде алга таба да шулай уңышларга ирешеп, үз бәхетен табып яшәгән теләп калабыз инде. Һәр бер әти-әнинең изге хыялы һәм изге дәвасы да шулдыр.